Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Төнге юллар. Онынчы бүлек. Ватикан профессоры Альфред Геллерның Казанга беренче килүе түгел. Яхшы танышлары, дуслары биредә байтак. Инде 60-ның өске ягына чыккан бу католикның төп сыйфаты туктаусыз эзләнү, төпшенү, һәр нәрсәнең асылына барып җитәргә омтылу. Ул кыска гына вакытка килсә дә, ширкәүгә керә. Мәчетләрне өйрәнә, туганнар каберлекләрен йөреп чыга. Синагогада ремонт эшләренең акрын баруы өчен борчыла. Артык кызыксынучан холкы өчен аны дусларча Ватикан шпионы дип үртәп карадылар. Кайсыдыр гәзиттә шул рухта язып та чыктылар. Аның бу кушаматка исе китми, рәнҗеми, үпкәләми, эре тешләрен күрсәтеп елмаеп, очлы башында сирәгәеп калган аксыл чәчләрен гайбәтләрдән арындырган шикелле нык таза бармаклары белән сыпырып ала да, тагын сораулар яудыра. Христианнар белән мөселманнар арасында хәзерге паритет нәрсә белән аңлатыла? Татарстан мөфтие Уфадагы дини идарәгә буйсынамы? Ни өчен Кремльдә төзелә торган мәчет Кол Шәриф исемен йөртә? Кем ул Кол Шәриф? Аның турында истәлекләр укып буламы? Әгәр бәхәстә катнашучы берәр әрсезе сорау белән читкәрәк алып китмәсә, аны борчыган, кызыксындырган мәсьәләләрнең иге-чиге булмаячак. Профессор Рамил Вәлишин Алмания галиме килү хөрмәтенә кафедрасында шәй мәҗлесе оештырырга булды. Аспирант вазифаларын тырышып башкару өстенә чит илдә белем истәп кайту турында хыялланган мисхәткә оештыру эшләре шул исәптән Сәйит Сакмановны эзләп табу, чакыру бурычы йөкләнде. Мин галимнәр арасында ала каргадай утырмаммы? Бу бүкәй нишләп ирәле димәсләрме? Аннан килеп, үзең беләсең, Мисхәт, Вахапов абыең белән соңгы күрешүдән соң миңа мәҗлесләрдә утыру аңлыйсың инде. Минем әле Асылбаева апаң фатирыннан артык читкә чыгып күренеп йөргәнем юк. Мисхәт әйтеләчәк уеннан кызлар кебек кулак очларына чаклы кызарды да фикерен ярып салды. Сәйит Ярулович, сезгә андый уеннардан читтәрәк йөрисе иде. Кешегә гомер бер генә бирелә. Кайларда гына йөрми, ниләр күрми, ир-егеткәй белән ат башы дип, Сәйит әүвәл яраткан егетенә шаярып җавап бирде. Аннан өстәп куйды. Йомырка тавыкны өйрәтә башлады түгелме? Мисхәт тагын да ныграк кызарынды, бүртенде. Сәйит абыйсы тәнкыйть күтәрми икән инде. Мин яратканнан гына әйтәм, күңелегезгә авыр алмагыз. Сакманов бу юлы кулын гына селтәде. Янәсе бу темага артык сүз куертмыйк. Мисхәт тә үз өстенә күбрәк алганны аңлады. Акча да сора, ничек яшәргә дә өйрәт. Тузга язмаганны. Йомышын үтисе бар ич. Рамил абый сезне персональный чакырырга кушты. Аннан соң безнең мәҗлескә бераз спонсорлык ярдәме кирәк булыр дигән иде, диде Мисхәт, аяк бармакларына чаклы кызарып. Соң сүзне шуннан башларга идең. Минем ни өчен дәшкәнегезне булай да чамалы идем, диде Сәйит, әрләгән булып. Кисәсеннән чыгарып шактый акча тоттырды. Нәрсә кирәген үзең белеп алырсың. Сәгать ничәгә? Эшкә, бинаның 4нче катына күтәрелерсез, үзем каршы алырмын. Озын буйлы, ак битле, какша гәүдәле Ватикан профессорын Сәйит ошатты. Үзен бик гади, җанлы тота, безнең бер ише галимнәр кебек күркәдәй кабармый, һәр кемне тигез күрә. Алдына ни куйсалар шуны ашый, салсалар үзенә кирәгенчә эчеп куя. Русчасы шактый камил, 5-6 чит тел белә диләр. Рамил Вәлишин Сәйитне күптәнге танышын очраткандай кочаклап угалды. Кәефе яхшы күренә. Өстендә куе кыңгыр төскә зәңгәр сызыклар йөгерткән йон костюм, аягында шим-кара ялтыравык туфлиләр. Үлчәве зурак булса да, аяк киемен яратканын яшерми, җае чыккан сайын туфлиен ачык урынга чыгарырга ашыга. Янәсе, күрегез, абзагыз соңгы мода буенча киенә. Хәл-әхвәлләр сорашып капкалап алгач, күрше кафедрадан кергән профессор шәшсез башын сыйпап алды да, 2 бармагын өскә күтәреп, сөйләшүгә юнәлеш бирергә булды. Профессор, бөтен империяләр иртәме соңмы таркала, юкка чыга дигән фараз яши. Безнең Русия бу гомуми кагыйдәгә буйсынырмы? Әллә җир шарының соңгы динозавры булып калырмы дип, бераз шаян рухтарак сорау ташлады. Немец профессоры бу катлаулы сөалгә җавапка әзерләнеп, күзлеген эзләп,
кара күн шантасының бүлекләрен актара башлады. Вәлишин төрттіріп алды. Әзір жауабығыз бар мәллә? Шуны оқып бирергә әзерләнәсезме? Геллер өске иренен күтәреп, алгы ире тешләрен күрсәтеп елмайганда әйтте. Юк, курыкмагыз, әфәнделәрем. Бер ни укырга җыенмыйм. Күзлек фикерне тупларга ярдәм итә. Аның белән акыллырак күренәсең диләр. Кемнең генә үзеннән акыллырак булып күренәсе килми икән? Мондый мәсьәләнең килеп чыгасын сизенеп, алдан үзен әзерләп килгәндәй, Альфред Геллер бик тәфсилле, Сәйд фикеренчә ышандырырлык җавап бирде. Сүзен кискен җөмлә белән башлап җибәрде. Россия империясе һичшиксез таркалачак дип уйлыйм. Хәзер үткән бөеклек һәм алдаучан хис белән яшәүче күпләргә ошамаячак фикеремне исбатларга тырышырмын. Һәркем үз иманы, аңлауы, ышанышы белән калырга хаклы. Мин сезнең дөньяга карашыгызны үзгәртергә җыенмыйм. Биредә сөйләгәннәрем шәхси фикерем. Кешелек тарихы ифрат югары дәрәҗәгә ирешкән мәдәниятләрне, оторы көчле империяләрне хәтерли. Күбесе үсешенең мәгълүм үренә күтәрелгәч, нисби ноктага җиткәч, байлыгына, рәхәт тормышка чыдаша алмыйча, эштән шәри, таркала башлый. Хакимияткә дәгъвачылар күбәя. Үзара талаша, ызгыша башлыйлар. Шундый низахларны гына көтеп утырган аш күршеләр, яклаучысыз сарык күреп котырынган бүреләрдәй, майлы калҗага ташланалар. Аны талый, йолкый, суыра башлыйлар. Башка мәмләкәтләр исәбенә яшәгән империя таркала. Аның урынында еш кына башка этник милләтләр формалаша. Иктисади сәяси яктан арттарак калган, илгәреннән кайтышырак дәүләтләр оеша. Мисаллар китереп булырмы дип сүзгә кысылды берсе. Мисаллар дисезме? Алар бихисап. Хәзерге Греция үзенең бөек бабасы Элладыга бөтенләй диярлек охшамаган. Теле башка, мәдәнияте үзгә, туризм исәбенә яшәүче уртак ул бер ил. Италия, борынгы Рим, Византия империяләре дәрәҗәсенә бер кайчан күтәрелә алмаячак. Мескен Македонияны Александр Искәндәр Македонскийның туган җире буларак кына беләләр. Каһирә янындагы пирамидалар, серле сфинкслар борынгы Египет мәдәни үсешеннән сакланып, безнең чорга килеп җиткән үткәндәге бөеклекнең моңсу истәлекләре. Инк һәм майя цивилизацияләре чәчәк аткан төбәкләрдә урнашкан Латин Америкасының ярлы илләре бу олы рухи байлыкның варислары санала алалармы? Пычракка, хәерчелеккә баткан Монголия, Бөек Шыңгысхан империясына пародия, карикатура, үткәннең олылыгыннан кахкахәле көлү булып кына кабул ителә ала. Кунак шунда тукталыш ясап, рюмкасындагы шәрабны тәмләп, мәҗлестәшләренә карап алып дәвам итте. Гарәп халифәтенең шая шагын, дөньяны титрәткән чорын искә төшерегез. Хәзер аңардан нәрсә калды? Америка әйткәнне үтәргә әзер торучы мескен, көчсез вак дәүләтләр калды. Гыйрак әлегә бирешми дип өстәргә кирәк тапты җиз башлы профессор. Бу кысылуны җитдигә алмыйча дин галиме мисаллар тизеп баруын дәвам итте. Госманлы төрек империясының куәтле дәврен күз алдына китерегез. Ярты Ауропаның киенә җырлады. Ә хәзер Төркия Америка кубызына биюче илләрнең берсе. Сез әйткән мөселман гыйрагын бомбага тоткан Америка самолетлары Төркия җиреннән ұшып чыга. Кая дин бердәмлеге? Сез әйткән мөселманлык. Безнең Ауропа хәлләренә килсәк тә, диде профессор алдында торган рюмкадан аракы йотып куеп, шул ук барча империяләрне кырып баручы закончылыкның үтергеч көчен күрербез. Урта гасырда Португалия, Испания күтәрелеп алалар. Сүнәләр. Наполеон Франциясының дөньяны калтыратып тоткан бөек чоры озакка бармады. Британия империясының чикләрендә кояш батмады. Әмма хәзер ул кеп-кечкенә утрауда торып калды. Өченче рейх кинәт күтәрелде һәм шәм кебек сүнде. Димәк,
жер шарында мәңгілік империялыға булмаган. Яңа көчле дәүләт туа, үсә, билгеле бер биеклеккә күтәрелә һәм юкка чыга. Мәскәү империясе 1917 елның февраль инқилабыннан соң таркалырга, юкка чыгарга тиеш иде. Ленин белән большевиклар урыс державасының гомерен 10 елларга озынайттылар. СССРның патша империясының турыдан-туры дәвамы дип карау фәнни яктан дөрес булырмы дип сорау бирде мәҗлестә катнашучы күзлекле доцент. Фәнни яктан әйтә алмыйм, диде Ватикан профессоры Альфред Геллер хәйләкәр елмаеп. Башка халыкларны басып алу, вак милләтләрне юкка чыгару, изү, сату, талау, шовинизм, милләтчелек кебек төп сәяси иктисади җәмгыяви юнәлешләр сакланды. СССР патша Русиясенең кире ягы белән әйләндереп килгән шул ук туны иде. Бу явызлык империясе дә таркалды. Әйдәгез әле СССРның якты истәлек өчен берне тотыйк, диде озын чыгышлар тыңлауга түземлеге җитмәгән Рамил Вәлишин. Урыс дәүләте яңартып кору дип аталган дәврдә территориясенең 3/1 югалтты. Әмма һаман державачылык, империячелек омтылышларын ташламый, вак милләтләрне кысу сәясәтен дәвам итә. Әнә, Калмык президенты Кирсан Илюмжанов үзәк безгә тиешле акчаны бирмәсә, мин аерылып чыгу турында сүз кузгатам кебегрәк фикер чыгаруга, уңнар, суллар, алмалар, хөрмәләр һәм фашистлар бергә кушылып, егетне шукый башладылар. Бик тиз тәүбәгә китерделәр дип өстәүне кирәк тапты күзлекле доцент. Ни өчен әле Сахалин, Камчатка, хәтта Урал үз байлыгын әүвәл Мәскәүгә күчереп, аннан үзәктәге түрәләргә хәерче кебек кулын сузып соранырга килсен ди. Башка халыкларны изүдән туктагач кына урыс халкы ирекле, бәхетле тормышка чыгачак. Үзенең көчен, җегәрен ашып сала алачак дип тәмамлады сүзен дин вә сәясәт профессоры. Немец, япон халкы кебек дип өстәргә кирәк тапты Мисхәт, олы кунакка ярарга һәм үзенең барлыгын, тарихчы икәнен күрсәтеп алырга тырышып. Герман халкы бу хакыйкатьне кызганычка каршы, бик акрын, фашизм алып килгән фаҗигадан соң аңлый башлады. Хәзер бу юлыннан чигенмәс дип уйлыйм. Гумилев һәр халыкның пассионарлык көче ачыла торган дәвре була дигән теория тәкъдим итте дип сүзгә кушылды әлегәчә дәшми утырган уртачадан түбәнрәк буйлы, шал чәчле профессор. Кызганычка каршы, халыкның эчке җигәре, көче еш кына явызлык аша гамәлгә ашырыла. Альфред Геллер тынып, ял итеп чәй эчеп алды. Немецлар безгә хас гадәтләрне белмиләр, аңларга да теләмиләр. Без кызып-кызып тост әйткәндә, ул әнә баллы ризык ашый башлый. Без шәкшәккә керешкәндә, ул араксын кулына ала дигән фикерне күңеленә төйнәп куеп, Сәйид үзен кызыксындырган сорауны бирергә булды. Ни өчен сез Босния мөселманнарын, аннары хорватларны, хәзер ислам динендәге албаннарны яклыйсыз? Хорватларны Альфред Дусның һәм немецларның үз канатлары астына алуы аңлашыла. Алар католиклар дигән аңлатманы Вәлишин бирде. Геллер янәдән аксыл чәчләрен сыпырып куйды. Мәсьәлә җитдирәк тора һәм тирәндәрәк ята. Әйе, дин ягыннан килгәндә, безгә иң якыннары хорватлар. Алар безнең күптәнге теләктәшләр. Хикмәтгел урыс империясе яклавында яшәп, үзен артык әрсез тотарга өйрәнгән сербларда. Ауропада алар сугыш чукмарлары. Русия сербларны коралландырып, үзе теләп барган киңәшчеләрен, иреклеләрен җибәреп, олы сәясәттә Сербияны калкан итеп тота. Шуңар да серб җитәкчеләре беркемнән курыкмадылар, беркем белән санашмадылар. Ләкин анда да демократия шаткылары күренә башлады. Альфред янәдән туктап уйланып алды. Сүзем озынгарак китте, гафу итегез. Мине бит Татарстандагы, Русиядәге милләт-ара, дин-ара мөнәсәбәтләр кызыксындыра. Тикшергән проблемага әйләнеп кайтып, шуны гына әстисем килә. Серблар җитәкчелегенең үз-үзен тотышында
тыныш халыкны үтерүләр, башка диннәрне, милли асчылыкларны эзәрлекләүләрдә Герман халкына фашизмны, андагы кыргый тәртипләрне искә төшерә. Шул сәбәпле без Сербия һәм гомумән Югославия алып барган сәясәтне хуплый, яклый алмадык. Мин дөньяның киләчәгенә үз фаразымны әйттем. Хәзер профессор, минем сезгә бер сорауым бар, диде ул Вәлишин ягына борылып. Совет шырында уртак җаваплылыкка өйрәнгән Рамил агай кулы белән мәҗлестә утыручыларга күрсәтеп: "Без бергәләп җавап эзләрбез. Шулай да артык катлаулы мәсьәләләр куймагыз инде", дип шаярткан булды. Чечен проблемасына карашыгыз ничек? Аны башка юл белән, кан кыюсыз шишеп булыр идеме? Мәсьәләгә минемчә тар карарга ярамый, диде мәҗлисне оештыручы. Чечнядагы хәлләр илдәге гомуми вазгыятькә бәйле. Хакимият әүвәл андагы сепаратизмга, генерал Дудаевның эш хәрәкәтләренә бармак аша карады. Бала еламасын гына. Әлбәттә, андагы конфликтның нигезләре турында әле уйланасы бар, дип сүзгә катнашты пеләш башлы профессор, янә ике бармагын өскә күтәреп. Бу хакта уйлашу безнең үзебез өчен файдалы. Ул чорда Чечняда 100 меңгә якын ут коралы, 140 самолет, танклар һәм башка сугыш кораллары кала. 1992-94 елларда Русиядә эшләнгән барча корал төрләре республикага озатыла тора. Чечня нигездә безнең илдә ясалган корал белән сугыша. Шулай да аз санлы халык ничек урыс армиясенә каршы торып, аны иленнән кысып чыгара алды соң беренче сугыш дәврендә, дигән катлаулы сорауны Ватикан профессоры җайлы гына кыстырып куйды. Халыкны җиңеп булмый, дигән кайсыдыр биегебез. Хактыр ул, дип Вәлишин белән мисхәткә шәркәләрне карап торырга кушты. Янәдән ике бармак җавапны бизәде. Дудаевны хакимияткә китергән көчләр аңа ярдәм итеп тордылар. Бик күпләр ул сугышта кул җылытып кына калмадылар, зур капитал тупладылар. Ни рәвешле? Әлеге фаҗигале хәлләрнең икътисади ягы бар. Бер танк янды. 5 танк дип язып куйдылар. 5000 автомат югалды. 5 янына бер яисә 2 түгәрәк өстәлде. Сугыш барышында да Чечняга корал сату, тапшыру дәвам итте. Ахыр чиктә сугыш мәгълүм кешеләр һәм айрым кешеләр өчен файдалы, сәяси һәм икътисади ясылыклардан караганда да. Чөнки Чечня белән бәрелеш, сугыш, туктаусыз сөйләшүләр, күпертүләр Русиянең үзендәге вакыйгаларны күрмәскә, читкәрәк тибәрергә мөмкинлек бирә. Кай әле син анда хезмәт хакы, фатир, тәртип саклау кебек вак-төяк мәсьәләләр белән уялмыйча башка торасың. Әнә бит, сугыш бара, егетләребез үлә, дөнья күләм терроризм башын күтәрә. Ни өчен? Нинди идеаллар өчен үлә? Ул хакта аңлатып торыш юк, дип Вәлишин сөйләшүгә нокта куярга ниятләгән иде дә, Альфред Геллерның тагын соравы бар икән әле. Чечня проблемасын тыныч юл белән хәл итеп булыр идеме? Бу юнәлештә барлык мөмкинлекләр файдаланылдымы? Уртак җаваплылык сүзгә кушылырга вакыт дигәнне аңлатты. Әлбәттә, сөйләшү, аңлашу юлындагы барча мөмкинлекләр кулланылмады. Шул ук империячил амбиция, шовинистик рух җиңде. Ниндидер бер әншек филгә каршы тавыш күтәрергә җөрьәт итә. Тузга язмаганны. Без аны хәзер акылга утыртабыз. Сугышны башлаган як һәр вакыт тота. 1941-45 еллар сугышы шуның ачык мисалы. Бу юлы Русия Чечняга бәреп кирде. Аның самолетларын юкка чыгарды. Шул чордагы оборона министры бер көнлек һәм төнлек сугыш һәм җиңү вәгъдә итте. Яшын тизлеге белән бәреп кирәбез һәм орденнар, медальләр тагып чыгабыз. Аз санлы халык белән дә шаярырга ярамый икән шул. Чечня буенча соңгы сорауым. Аны мөстәкыйль дәүләт итеп тану булырмы? Юктыр. Хәзергә Русиядә андый акыллы җитәкчеләр күренми. Бая әйткән амбиция өстенлек алыр. Әмма сугыш Шамил заманыннан кыскарак булмас, дип Вәлишин сөйләшүгә нокта куйды. Русиядә хәзер бик күп сәяси фиркалар хәрәкәт итә. Коммунистлар, ЛДПР,
Демвыбор, Демроссия, Отечество, НДР, НТР һәм башкалар. Бу шуарлыкны кемдер демократия белгесе, тантанасы дип саный. Нибары 2 партияле Америкада, Германиядә, Франциядә, Скандинавия илләрендә демократия юкмы? Бездә халыкны үз тирәсенә туплый алырлык фирка юнәлеш булмауы хак. Күпчелек берсенә дә керми. Вак-төяк партияләр эшендә карьера, файда турында уйлаган асчылык катнаша, диде Вәлишин. Сезнең Русия президенты кайсы фирканы яклый? Дәүләт башлыгы ниндидер бер сәяси төркем, хәтта фирка даирәсендә калырга тиеш түгел. Ул барча гражданнар, хәтта сайлауларда үзенә каршы булганнар файдасына, гаменә хезмәт итәргә тиеш. Президент идеологиядан үстен торырга, үзен вак-төяк вазгыятьләргә тартып кертмәскә тиеш. Туган тумашалык, әшнәлек төп юнәлеш була алмый. Бу бик кыен. Әмма башка юл юк. Ни өчен Германия Кольне сайламады, диде гел елмайып торучан авызлы доцент. Халык аңардан туйды. Яңарак караш кирәк. Америкада иң изге, иң сәләтле кеше дә 8 елдан артык президент булып утыра алмый. Шул ара аңа акыл мөмкинлекләрен ачу өчен бик тә җиткән. Кафедрада ул көнне бик озак сөйләшеп утырдылар. Альфред Геллер белән бергә Казанга килгән, сөйләшүдә катнашкан кафедра мөдире профессор Клаус Бурбах 2 арада элемтәләрне ныгыту буенча эшлекле 2 як өчен файдалы әңгәмәләр алып барды. Шул очрашуларның беренче җимешен Мисхәт татырга тиеш иде. Ул фәнни эш буенча һәм алман телен ныклап өйрәнү максаты белән Франкфурт университетына чакырылды. Немец галимнәрен мунчага алып барып, рестораннарда йөртеп, Сәйид Сахманов аларның якын дустына әйләнде. Теләсә кайсы вакытта Алманиягә чакыру җибәрерлек шын теләктәшләргә тарыды. 11-нче бүлек. Шит күзләрдән үз ягына сирпелгән җылы нурлар тәэсирендә дөрес, авырлык белән күз кабакларын күтәрсә, ни күрсен? Талдай нечкә билле Зифа әнисә диван янында басып тора икән. Гәүдәсе ничектер тирбәлеп, шайкалып торгандай тоелды аңа. Шәшәкле кыска халаты капламаган йомры тезләре Сәйитнең иреннәренә, иягенә терәлеп торалар диярлек. Бөтен вөҗүден куе, татлы туман каплагандай булды. Өнемме бу, төшемме дигәндәй, Сәйит кирфик шәрифләрен бер күтәрде, бер төшерде һәм онытылып китеп, үзен-үзе белештермичә диярлек, бөтен барлыгын биләп алган иләс хисләр дулкынына бирелеп, иреннәрен ханымның тезенә терәде. Йоклаган Сәйитне багып керү нияте белән олы бүлмәгә чыккан ханым бу гамәлдән сискәнеп китте. Җылы иреннәр тезләрне туздай иретә алмады. Алар хуҗабикәнең ихтыярына буйсынып, иреннәрдән читкәрәк киттеләр. Үпкәләттем, рәнҗеттем бугай дигән уй Сәйитнең миен тырнап үтте. Йөрәгенә, күкрәгенә үкенечле төер үрмәләде. Ханым киресенчә үзен шактый сәер тотты. Ашулану, үпкәләү көткән ир янына паласка килеп тезләнде. 2 тыгыз, өлгергән алмадай имиләре ирнең күкрәгенә килеп терәлде. Мондый борылыш турында хыяллана да алмаган Сәйитнең бөтен гәүдәсе дерт итеп кабынды. Ашыгыч эшен исенә төшергәндәй, йөрәге дөп-дөп тибә башлады. Теләге, дәрте ташуы иңрәүгә күчте. Ул үрелеп хатынның иң башларыннан үзенә тартты. Урнына торып утырып, әнисәне үз кырына чүмәштерде. Шәшен, битен сыйпады. Мамык кебек ак муеныннан үпте. Иреннәрен эзләп тапты. Ханым карышмады. Сәйитнең кулларын алып, битенә, күкрәгенә куйды. Мондый җылы мөнәсәбәтне көтмәгән Сәйит тәмам әрсезләнеп китеп, әнисәнең халат төймәләрен шишә башлаган иде, ханым иркә генә читкә тайпылды. Артыгы кирәкмәс, Илдар күрше бүлмәдә генә килеп керүе бар, башка вакытта дип серлеп шылдады. Кызышуы җиткән, ихтыярын югалта башлаган ир ничек тиз кабынса, шулай ук тиз суынды. Үпкәләгән сыманрак итеп диванга сузылып ятты.
Тыюга үртәлсә дә, җете хисләренә хуҗа була алды. Артыгы кирәкмәс дигән сүзләр иргә киләчәкне вәгъдә иттеләр. Өметкә, назга урын калдырдылар. Шуннан да Әнисә сүзендә торды. Илдарны мәктәпкә озатып, аш-су бүлмәсендә йөри озак маташканнан соң, анык карарга килү өчен вакыт кирәк булгандыр. Инде изрәп йокыга китә башлаган Сәйид янына килде. Халатын үзе салып ташлап, янәдән тезләренә чүкте. Диванда яткан ирне шашып-шашып үбә, иркәли башлады. Икесе өчендә бу мизгелләр ярты гомерләрен бирерлек ләззәтле, бәхетле онытылулар иде. Акыл, фигыль, әхлак, әдәп кебек көчләрне табигый тартылу, дәрт, омтылыш җиңеп чыкты. Яшы белән министр урынбасарын куып барган Сакмановны кочагына алган төнне Әнисә гаҗәеп бер төш күрде. Ул гадәттә күргән төшләрен бик тиз оныта иде. Монысы хәтерендә калды. Үзе эшли торган министрлыкның 3нче катыннан төшеп килүе. Ышлы үкчәле матур кара туфлиләре мәрмәр ташка тиеп, тавышын әллә кайларга җиткерә. Әйтерсең лә дагалы ат таш өстеннән атлый. Әнисә бидрәләнеп җилкәләренә төшкән аксыл чәчләрен ике яктан куллары белән сыйпап, зәңгәр күзләре белән тәрәзә аша яшел яфракларны иркәләп алып, аска күз салды. Йөрәге жу итеп китте. Бүтән тәне калтыранып алды. Астагы каттан аңа каршы озын буйлы, тулы гәүдәле ир күтәрелеп килә. Иң гаҗәбе шунда иде. Ирнең колаклары яныннан як-якка ике мөгез үсеп чыккан. Тәкә мөгезе генә түгел иде алар. Ул мондый мөгезне Венгриядә булганда бары шундагы сыерларда гына күргән иде. Андый хайваннарны бик аз калды дигәннәр исенә төште. Әнисә шып итеп туктады. Күзләре авырткан кешедәй, кирфекләрен күбәләк канатлардай җилпеде. Мөгезләр аңа якынлашты. Шунда тавыш килде. Ба, Әнисә, сезне эзләп килеш иде. Тавышыннан таныды. Элеккеге якыны Ринал Абдуллович икән ләбаса. Аңа мөгезләр каян килгән? Ник алып ташламый ул мөгезләрен? Килешмиш, кешеләр күрер. Ринал Абдуллович, сез бик нык үзгәргәнсез, диде Әнисә мөгезләр турында сорарга уялып. Син мөгезләрне әйтәсеңме? Килешмиме? Нишлисең инде? Һәр ират гомерендә бер булса да мөгезле була торгандыр. Венгриягә барганны хәтерлисеңме? Әйе, бик матур командировка булган иде ул. Менә шуннан сыер мөгезләрен син алып кайттың түгелме соң? Юк, мин алып кайтмадым ул мөгезләрне, диде ханым, үзен гаепле сизгәндәй тотлыга. Миңа шулай диделәр. Әнисәнең сиңа бүләге дигәч, алдым да баш очыма кадап куйдым. Булмаса салдыр, тартып ал. Әнисә ике куллап мөгезләргә ябышты. Әмма күп мөгенә кешәнсә дә, аларны урыннарыннан кузгата алмады. Шул киеренкелектән ханым куркып уянып китте. Йокысы качты. Әнисә үзен юксынып уянган дип фараз кылган канәгать ир янында киң диванда яткан ханымның алсу битенә иреннәрен тигезде. Бу аның ихласлы рәхмәте иде. Йөзенә җитди кыяфәт бирергә тырышып, үлем түшәгендә яткан яралы адәмгә шундый ихтибарлы, мәрхәмәтле булуың өчен рәхмәт. Сине оҗмах кышы кебек кабул иттем. Мине теге дөньяга озатырга ашыкмый әле, яшисе килә. Малайны аякка бастырасым бар. Рәхмәт хисләрен белдерүнең бик уңышлы чыкмаган аңлаган Сәйид, юк, җан кисәгем, өмет кыяшым. Мин 50-100 елдан соң оҗмах кышы булырсың димәкче идем. Иртәме соңмы барыбызның Ходай хузурына юл тотасы. Гәүдәсенә татлы арыганлык ингән, авыр төшеннән арнасы килгән ханымның иркәләнеп, һәр сүзгә бәйләнәсе, шытлыкланасы килде. Кояш дигәннән ул көндез генә яктырта, көзен, кышын, кайнатасыннан 100 яшергән авыл килене кебек бик аз күренә. Айны да кушасың мәллә? Сүз бит моңсу гөлем, гел яктыртып торган күңел кояшы турында бара. Анда күңелдә дигәнем урын бушмы? Безнең икътисадчылар телендә әйткәндә вакансия бармы? Ярым шаярып әйтелгән сораулар Сәйидне уйга батырды. Йөзенә караңгылык шәүләсе төште. Шыннан да, аның Фәридәсе бар иш. Ул аңа хыянәт итте түгелме соң?
Кара күзле, шулай ук күңелгә якын ханымның хәл-әхвәлләре ничек икән? Замираны бер каян таба алмаган диде Әнисә ханым. Кеше эссез юкка чыга алмый. Янында яткан шибәр, ягымлы кешелекле ханымны рәнҗетмичә генә Фәридәне эзлисе булыр. Сәйит аның бурын катнашы беләнрәк чыккан тавышын ишеткәндәй булды. Ул ни өчендер моңлы, сагышлы, хәсрәтле иде. Аның уйларын Әнисә тавышы өзде. Сез хатын-кызны гел шулай мактау, мәдхия белән алдыйсызмы? Сәйит ярамаган шөгыльдә тотылган юеш борынлы малай мисли кызарды. Ничек дип әйтим? Һәр хәлдә сиңа карата йөрәктә булганын әйттем. Син мине пишмакка китереп кысма әле. Былай да җанымны явыз мәшеләр тырный. Синең хатын-кызларың күп булгандыр инде дип үҗәтләнде Әнисә, уйнын шынын бергә кушып. Ул хакта бер сораган идең инде. Һәр мәхәббәт үзенчә килә. Шул ук вакытта ул кайбер рәвешләрендә кабатлана да. Кемнеңдер шәүләсе буласым килми, диде ханым, иреннәрен түгәрәкләп җыеп. Сине миңа язмыш, димәк ки, Ходай Тәгалә үзе җибәргән, диде Сәйит, сүзгә үзгәрәк юнәлеш бирергә ниятләп. Язмыш турында сөйләшүләр булыр әле. Дөньяның бөтен мәшәкатьләрен диванга гына сыйдырып булмый шул, Сәйит абзыкай. Хәзер чәй әзерлим дип Әнисә җәһәт кенә турып китте. Ир күзләре белән Әнисәне озатып калды. Йөреше, арт саннарын уйнатуы, аякларының ымсындыргыч төзлеге белән дә ул Сәйиткә күптән таныш иде кебек. Иртәнге аштан соң ханым күңеленә хуш килгән әңгәмәне дәвам иттерүне кирәк тапты. Укыганнарын, ишеткәннәрен күңелендә барлап, психолог Фрейд бабай дөнья белән мөгаен җинси мөнәсәбәтләр идарә итә торгандыр дигән фикер әйтеп калдырган. Ул хаклы булган тәкъдирдә дә мин моны соңарып аңладым. Саф мәхәббәт, бер-береңә ышаныч, хөрмәт дип тилереп йөрдем. Шул арада дус кызым әрлән базы казып яткан дип ашынып әйтеп салды. Мәхәббәт белән җинси мөнәсәбәтләр арасында Кытай стенасы юктыр дип уйлыйм. Әмма алар бер үк нәрсә түгел. Шулай да мәхәббәт ир белән хатын якынлыгыннан башка яши алмый. Яшәсә дә озакка сузылмый. Яшьлекнең романтик, алсу таңлы, сандугачлы чоры тиз үтеп китә шул, диде Сәйит, тирәнгәрәк кирип киткәнне уйлап. Безне хатын-кызны Ходай Тәгалә ирләргә кирәккә генә яраткан дип уйлыйм мин кайсы вакыт. Сулау, ашау-ичү, затлы шәраб белән сыйлану, бизәнү, табигать матурлыгы, таудан суның ургылып агышы белән соклану, барысы да ахыр чиктә үзеңне ир-ат өчен саклауга, әзерләүгә кайтып кала икән. Ә мин юләр яшьлегемне укуга, эшкә, балама багышладым. Ә бит күршедә генә үзгәрәк тормыш бар. Анда да йөрәкләр тибә икән. Акылым белән хисемне, ихтиярым белән тәнемнең физиологик таләпләрен буып, сытып, рәнҗетеп килдем. Соңрак өлкәнрәк бер иптәш дөньяга башкачарак карарга өйрәтте. Аның ярдәмендә менә синең белән үземә дөньяга ирләргә башкачарак карый башладым. Миңа ирләр табигатен, хәтта үземне аңларга ярдәм иттегез, диде Шәмсия апа кызы диванда утырган Сәйит янына килеп. Бала табу өчен шашып-шашып яратышу мәҗбүри түгел икән. Яратмаган кешедән дә нәсел орлыгы алырга мөмкин икән дип сөйләнүен дәвам итте ханым. Шын мәхәббәт, Әнисә, бар ул. Әдәм баласы гомер буенча үзенең каядыр йөргән яртысын эзли. Тапса, мәхәббәткә, бәхеткә юлыга. Гашык кеше самими, ярдәмчел, кайгыртучан була. Һәм тирә-юньгә нур сирпеп тора. Мәхәббәт берәү генә була. Ә синең дигән сүз ышкынды Әнисәнең кинәт турсайып киткән матур иреннәреннән. Ничәү булды? Зөлфияңны яраткан булгач, мине сөям диюләрең буш сүзләр тизмәсе түгелме? Фәридә исеме дә яңгырады бит әле. Ничек итеп сиңа аңлатыйм икән, Әнисәкәй? Дөресен әйт, диде ханым матур авызын бөреп. Хатын-кыз үзенең хукукларын таләпчәнлек белән бик тиз гамәлгә ашырырга ярата икән дип уйлап куйды Сәйит һәм дәвам итте. Зөлфияне телгә алдың. Аны бик нык яраткан идем. Кара көчләр аны тартып алдылар. Фәридәгә дә яләшкән идем. Аны яраттым дип әйтә алмыйм. Безнең мәхәббәт аның белән нәфрәт аша туды. Хәзер тәкъдир синең белән таныштырды. Дөресен әйтәм, Әнисә. Син рухыма, җаныма яшендәй үтеп кирдең.
Зөлфиядән соң андый халәттә булганым юк иде. Үзең шын мәхәббәт берәү генә була дисең. Әнә нишәү? Берәү генә була, дип үҗәтләнде Сәйид, ләкин ул кабатлана ала икән. Зөлфиягә булган гыйшкым сиңа булган мәхәббәттә кабатлана. Пыскып янган учакка коры йомышка ташлаган кебек. Һәм син, Әнисә, төсең, йөзең, рухың, үз-үзеңне тотышың белән Зөлфияне хәтерләтәсең. Аңа охшагансың. Так что, апайым, шын сөю берәү генә була. Тагын сораулар бармы? Диде ул тантаналы рәвештәрәк, сөаленең усалы җитди калган икән әле. Миңа үпкәләмә, Сәйитҗан. Бу сорау бәлки бик матур яңгырамас. Әмма мин аны бирми калдыра алмыйм. Рәхим ит, диде Сәйид, кулларын як-якка җәеп. Яраткан, язмышларын синең белән бәйләгән хатыннар үлеп, үтерелеп дип әйтәсе килсә дә, телен тыя алды, я юкка чыгып баралар түгелме? Шәшемне синең белән бәйләсәм, шул ук язмыш миңа да насип булмасмы? Үлемнән куркып әйтүем түгел, тик малайны үстерәсе, иләндерәсе бар, сөеп-сөйлеп яшисе килә. Әлбәттә, барыбер бер үләсе, аннан берәүнең дә кире кайтканы юк. Я анда бик яхшы, я кире җибәрмиләр. Мондый җитди сораудан югалып, һәр хәлдә уйланып калырлык иде. Син хаклы түгел, Әнисәкәй. Зөлфияне үтерделәр. Беренче хатыным, яшьлек җүләрлегем Уфада яшәп ята. Кияүгә дә чыгып кергән ди. Фәридә? Ул әлбәттә исән. Аны кем урлаганны шамалыйм. Әгәр ул кайтып керсә? Юк. Аңа кире юл юк. Аны кайтармаячаклар. Хәтта мин теләсәм дә. Зөлфия минем өчен үлчәү берәмлеге, сыйфат бизмәне дип өстәмәкче иде, тыелып кала алды. Мәхәббәтнең бөтен фаҗигасы шунда. Ул борынгы китапларда язганча, чит ил фильмнарында күрсәтелгәнчә, мәңгелек түгел. Ул бер заман сүнә, сөю сәгадәт чишмәсе сайыга, корый. Аны саклый белсәң. Ушакка гел кыру тыннары өсти торсаң, диде ханым, мондый салкын дымлы борылыш белән килешмичә, аяз күктәй зәңгәр күзләрен зурайтып. Утынны каян җиткерәсең, диде Сәйид, ялыктыра башлаган сүзне уенга борырга теләп. Урман әкияттә генә кара һәм мәңгелек. Шулай да, диде ханым үҗәтләнеп. Мәхәббәт мәңгегә истәлектә кала. Өлешләп, кисәкләп кабатлана, диде Сәйид, ханымны үзенә тартып китереп, күзләреннән, бит алмаларыннан, шиядәй иреннәреннән үбеп. Ник син элегрәк шырамадың, Сәйитҗан? Кайчанрак диек инде аны? Мин тормышка чыкканчы, илдарыбыз уртак булыр иде. Бәлки әле миңа бер малай алып кайтырсың, шыпырт кына. Ханым фикерен сукалавын дәвам итте. Яңадан башласаң иде тормышны. Мин акыллырак булыр идем. Салкын, яшьле мендәрле төннәремне ташлап, синең яныңа иртәрәк килгән булыр идем, Сәйитҗан. Вакытны дава, дару диләр түгелме соң? Кем өчендер ул җаллад дип сүзне тәмамлады Әнисә. Ирнең ушбу читрекле, һәр кем өчен үзенчә кабатланган, дөнья сәнгатенең үзәгендә яткан нәзберек тема тирәсендә артык тугланасы килми. Ул эш кешесе. Әнисә, киресенчә кәрт уйнындагы тартыш тәкәсенә җиткән кешедәй, һаман кыза, тәҗрибәле Сәйиттән күбрәк сорашасы, мәгълүмат аласы килә. Мәхәббәтсез яшәү безнең заманда утсыз яшәү кебектер инде ул. Бөтен тирә-юнь балкып, нурланып утыра, син күзгә төртсәң күренми торган базда. Рөстәм мине сатып чыгып киткәч, мәхәббәтем сүрелде, пыскып, йөрәкне, бәгырне телгәләп, янды да тәмам сүнде. Мәхәббәтсез яшәү түгел бит, дөресме? Шунда Сәйид үзе соңыннан үкенәчәк, уйламыйчарак бер сүз әйтеп ташлады. Ул хәләтне белмим, матурым. Мин бер качан мәхәббәткә кытлык кичермәдем. Ханым ир яныннан кискен күтәрелеп, тиз-тиз атлап, аш-су бүлмәсенә кирип китте. Сәйиттә бу хатасын гына төзәтерлек дәрт, көч бар иде әле. Ханымны рәнҗиткән ялгышын, күздәге сөрмәне югандай гына төзәтергә булды. Мин, Әнисәкәем, синең кадереңне белеп, җирдән күтәребрәк куеп яшәрмен. Мин шул хәләтемә күнеккәч кенә идәнгә, җиргә төшереп җибәрсәң,
Бәллүр сауыт булмасам да, миңа бик авыр булыр диде ханым, янәдән залга чыгышлый. Нигә син мин турдалай начар уйлыйсың? Сизүемчә син хатын кызны төп башына утырткалагансың. Минем тормыш ритмына түзүе кыен. Шыдый алмыйча ташлап качалар. Мин бер урында утыра алмыйм. Җаным, тәнем туктаусыз хәрәкәт сорап торалар. Җитди итеп өстәде. Әлбәттә, кичләрен гаиләм белән түгәрәккә җыелып, телевизор карап, чәй ичеп, сөйләшеп утырасым килә. Килеп чыкмый. Язмыш үзенекен итә. Беренче хатыным бик амбицияле, ире булды. Яна бер иргә чыгып карады, тора алмадылар. Икенче хатынымны дошманнарым үтерделәр. Менә шул. Минем иремне дә тартып алдылар, сәбәбен һаман аңламыйм. Бу хакта сиңа сөйләдем. Мин гаилә өчен туган кеше. Бәйрәм үтте, гаилә таралды дисеңме? Без синең белән үрнәк гаилә кырып җибәрербез, Алла теләсә. Ярый. Мин киттем. Проблемалар муеннан. 12-нче бүлек. Үзенең рәсми булмаган түбәсе кураторы полковник Гаяровның күзенә игелек сәрвәре сирәгрәк шалынырга тырышты. Ник дисәң, хукук оешмасы әһелләре көннән-көн азына баралар. Бер учлары тулгач, икенчесен сузалар. Сәйитнең шунда эшләүче якын кешесе тәртиптән чыгарма түгел, кымсызлык дигән шайтан кыткысына бирелә бара. Тормышның үз кануннары гел хәрәкәттә шул. Я бер эш килеп туа, я икенчесе бугаздан ала. Менә хәзердә башка йомышларны санамаганда бик ашыгыч үтенеч ишекне шакыды. Безнең җәмгыятьтә кешегә ярдәм итү, аның рухын күтәрү чаралары санаулы булса да, аңа аяк шалу, кешелеген яңгыр суалчаны кебек аяк астына салып таптау юллары нык уйланылган. Сәйит эш бүлмәсендә кәгазьләр караштырып утыра иде. Телефон шалтырады. Тавыш Сахмановны сорады. Сәйит Яруллович, сезме? Бу Вәлишин әле. Ни хәлләр бар? Сезнең хәер-догада, Рамил әфәнде, атасының исеме башыннан чыгып киткән. Минем дога гына җитмәс кебек. Ходай Тәгалә белән сезнең доганың кирәк булуы бар. Нәрсә булды? Мисхәткә Германиягә барырга рөхсәт визасы килмәгән. Ни өчен? Төрмәдә утырган икән ул. Сәйит сискәнеп китте. Шайтан вәсвәсәсе үзенә кагылгандай булды. Җепсез трубканы тоткан килеш арткарак шигенеп куйды. Соң, ул бит очраклы рәвештә апасына ярдәм итәргә такта алып барган җиреннән каһәр төшкерементларга эләгеп, Оренбургта аз гына утырып чыккан иде. Шул кымашау итәмени инде? Мин барысына ышанам. Безнең явызлык белән тулган ясалма дөньяда нинди генә очраклылык юк. Компьютерга эләккән егетебез дигән хәбәр килде миңа. Хәзер берни кылып булмыймы инде, Рамил абый? Дип сорап куйды Сәйит ирексездән. Вәлишин Сәйит уенча бер урынсызга кит-кит көлеп алды. Мафия һәм яшел акча булдыра алмаган гамәл юк дип ишеткән идем. Хәзер сез генә ярдәм итә аласыз. Я Мисхәт турындагы әшәке хәбәрне компьютердан алып ташлатырга, я Мәскәүгә илчелеккә милициядән хәбәр бирдерергә. Компьютер ошибся, фәлән не был судим дигән кәгазь җибәртергә. Киң күңелле, шамасыз ягымлы Вәлишин абзый Сәйиткә үзе дә сизмичә бик олы йомыш йөкләде бит әле. Әлбәттә, иң җиңел юл кулларны уып, атым юк урамда, кайгым юк буранда дип, бу эштән читтә тору. Булса булды, булмаса юк, фаҗига ясамаска. Мисхәт Миша Шибәркәе Әлфиясе янында диссертация сырлап-мырлап ятсын. Ләкин ул егеткә чит илгә барып белем алып кайтып, халкыңа хезмәт итәрсең дип, нәкъ менә Оренбург төрмәсеннән кайтканда ярым вәгъдә биреп куйган иде. Барысы синнән йөз чиергәндә дә ташламаслык ышанычлы, саф күңелле, мәрхәмәтле җанлы затлар күп булмый. Яхшы кешеләр горки әйтмешли, ялган акчалар кебек бик сирәк очрыйлар. Ничек ярдәм итәргә соң? Бу фикер аның миен туктаусыз бораулады. Тагын шул иптәш Гаяровка бил бөгәргә туры килер ахрысы. Юк кына гамәл өчен дигәндәй, күңеленә кара сөрем утырды һәм ул, кискен карарга килеп, тиз-тиз атлап, бүлмәсеннән чыгып китте. Машинасыннан полковникны җыйды. Күрешәсе бар иде, дускай. Миңа үзең кирәк әле. Тиз генә килеп җит. Пропуск аста булыр, дип кырт кисте полковник.
Гаяров бүлмәсенә килеп керүгә Сәйит үзенең агымдагы хәлләрдән хәбәрдар икәнлеген күрсәтеп, юл уңаенда полковникның салпы ягына салам кыстырып алырга булды. Бүген синең кайнар, катлаулы көн булды шикелле. Бездә тыныч, салкын көннең булганы юк. Ни өчен шундый нәтиҗәгә килдең? Бер трест начальнигын атып үтергәннәр икән. Син шуның мәйете янында борчылып басып торасың. Шуны телевизордан 3 кат күрсәттеләр. Андый хәл булды шул, кызганычка каршы, диде Гаяров көрсенеп. Автоматтан үй янында көтеп торып, хәл кылганнар. Корбан, мафиозник, үтерүче, ашыктан-ашык талаучы түгел. Тырышып-тырмашып эшләп йөри иде. Яхшы гаиләсе, үсеп җиткән 2 баласы бар дип, Салих әлеге фаҗига турында җәйлеп сөйләп китте. Берәр сәбәбе бардыр инде. Адәм баласын тикмәгә үтермиләр дип Сахманов учакка коры йомышка ташлады. Полковник авызларын биреп уйланып алганда әйтте. Бер дә юкка үтерүләр күбәйде. Мылтыклы кешенең кул астына эләгәсең, ибетте. Бах-бах. Бу очрак башкачарак дип уйлыйм. Эшендә бик кырыскыланган. Урларга бирмәгән. Бигрәк тә үзенең саклау бүлеген бик кыскан. Ә үзе бөтенләй урламаганмы? Дачалар, коттеджлар салмаганмы? Анысын онытмаган бугай. Кулы артык чиста булмагач, ни өчен шулай кыланырга? Белмим тагын. Күбесе табышы белән бүлешмәгән. Бармаклары үз ягына гына бөгелгән диләр. Мин үзем күрмәдем. Бүлмәсендәге сейфында шактый зур сумма акчасы булган. Мин бу вакыйганы телевизордан күрсәткәнне сизми калганмын, диде Гаяров, ник аның белән килештермәгәннәр дигәндәй, йөзенә гаҗәпләнү төсмере чыгарып. Әйтәм бит, берничә тапкыр күрсәттеләр. Шундый вакытта яшибез, Салих дус. Тиздән бу төндә ничә хатынның балага узуын, бабайның ничә тапкыр тышка чыгып керүен барысын да күрсәтә башларлар. Демократия дигәннәре шул була инде. Күпернең теге ягында гел шулай. Безгә алардан калышырга ярамый. Америка Кушма Штатларының элеккеге президенты Клинтон ак йорттан бәллүр бокал шәлдергән икән. Шул хәбәрне ничә тапкыр әйттеләр инде. Сүз иреге милициягә дә килеп җитәр әле ул, диде Сахманов, күп мәгънәле итеп елмаеп. Эштә, гаиләдә иминлектер бит. Шөкер, диде Гаяров иренеп кенә, төп сөйләшүгә күчү кирәклекне тавышы белән сиздереп. Җитди мәсьәләләргә керешкәнче, бер кичерәк йомышымны әйтим әле, мөмкин булса. Шәчсез диярлек баш, олы сәгать теледәй иренеп кенә селкенеп, рөхсәт бирде. Гызыр шул, диде Сәйит, мәсьәләнең бик вак әһәмиятсез икәнлеген тавышына чыгарырга тырышып. Бик сәләтле, үзебезнең татар егетен чит илгә укырга җибәрергә әзерләгән идек. Рөхсәт бирмәгәннәр. Судимисты бар икән. Шуңа ярдәм итәсе иде. Акыллы киңәшеңне бир әле. Бүлмә хуҗасы юри киеренкелекне арттыру өченме, чынлапмы, көтмәгәндә урыныннан торып, шома өстәленең кырыена чыгып, тавышын күтәреп: "Син нәрсә, Сахманов? Бирегә кәмет уйнарга килдеңме? Башка эшең беткәнме? Тик тормастан ант иткән кан төкергән диләрме әле? Үз язмышың кылыч бит өстендә торганда, ниндидер малайны чит илгә җибәрү белән шөгыльләнәсең. Үзгә кайгың юкмы инде? Тагын бер яшь ханымның башына әйләндергәнсең ди. Күбрәк шул хакта уйла. Төрмәдән исән-сау котылган икән, иншалла дип артыннан сулап, өендә утырсын. Алда җитди эшләр тора. Малайлары белән мавыгуны онытып торырга туры килер", дип бетерде кәлимәсен мәгънәле итеп. Сәйит сөйләшүнең шундыйрак борылыш алырга мөмкинлеген күңеле белән сизенгән иде. Аркалары кымырҗып китте. Шул Нургали Вахапов эше беләндер инде. Дөресен сөйләргәме, күрмәдем, белмәдем дип барыргамы? Бер биеге әгәр ышандыра алмасаң, адаштыр, шомарт. Анысында булдыра алмасаң, дөресен сөйлә дигән. Ә дөресе нинди була инде бу очракта? Сине әкияти күл буена алып чыгып, әүвәл кунак итсеннәр, йомшарып, күңелләр тулып, мәлҗерәп төшкәч кенә сиңа Алтатардан атсыннар. Мөгъҗиза аркасында гына исән мин кал. Шуннан соң да әле үзеңне гаеплегә санап, дия түгел икәнеңне исбатларга тиешсең. Дөньяның мантыйгы кызык инде, айнык килеш уйлап карасаң. Әле генә Сәйитне кабып итардай кыланып, нәгърәләр урган Гаяров ярларына кайтып төште. Ул сукканга карап кына өстәл аягының бөгелмәсен аңлады бугай. Көтмәгәндә сүзне томанлы ерактан башлады. "Сезнең халык, мин хәлле кешеләрне, алып сатарларны, бизнесменнарны күздә тотам.
Hukuk саклау оешмаларын үзенең дошманы дип саный. Bir künni, юк вакытны бар итеп, 90-нчы еллар башында чыккан гәзит-журналларны актарып утырдым. Әлбәттә, үз теләге белән түгел, шул елларда иҗтимагый тормышта актив катнашкан бер әһелгә компромат эзләргә кушканнар иде. Азатлык сүзе еш ышрый. Нәрсә ул азатлык? Бу матур сүзне кайберәүләр еш кулланырга ярата. Халыкны мәйданнарга алып чыга, амбразураларга ташлый, ахыр мәгънәсен берәү дә аңламый. Һәр кем аның эчтәлегенә үзе аңлаган мәгънәне сала торгандыр дип сүзгә катнашты Сәйет. Берәүләрне бу сүз, мәсәлән, полковникларны өркетә, икенчеләрне күтәрә, милләт каһарманы ясый. Гаяров кәнәфиендә яртылаш әйләнеп алды. Сезнең халык бизнесменнар өчен азатлык кесәсенә кергән 1 миллионнан башлана торгандыр. Хатын, балалар, туган тумаша, дус-иш, сияркәләр, барысы да сезнең азатлыкны буып торучылар. Ни өчен әле сәясәттән ерак торучылар безнең азатлыкка кизәнсен ди? Кызык. Алар сиңа бәйсезлек алып килгән миллионнарны киметү өчен кырмыскалар төсле армый-талмый хәрәкәт итәләр. Кирәкмәгән әйберләр сатып алалар. Син тапканны оекка яшерәләр. Гаяров шаяртуның уңышлы чыгуына шикләнмичә шаркылдап көлеп җибәрде. Дөрес әйттемме? Миллионнары булса, аны туздыручысы табылыр, диде Сәйет кирәкмәгән җитдилек белән. Тик андый зур сумманы туплау өчен я хөкүмәт пирогына якын булырга, я намусыңны тәмам онытыр дәрәҗәдә караклык, талау юлына төшәргә кирәк. Караклык адәм баласының канында, дип дәвам итте бүлмә хуҗасы Сәйетнең саруын кайнатып. Бу гадәт бала чакта әнинең яшереп куйган татлы әйберен урлаудан, күршенең алма, кыяр бакчасына керүдән башлана. Аннан инде 200лек, мәкер, хәйлә, олырак күләмдәге алдаулар, шомартулар китә. Моңа безне мәктәп өйрәтә. Мәктәп тәртипле, миһербанлы булырга дип үскән идек, диде Сәйет, берни аңламыйча. Иптәшеңнән күчереп язу, шпаргалка куллану. Әдәбият дәресләрендә миңа Достоевский белән Толстойны яратырга кушалар. Ә мин аларны укый алмыйм, аңламыйм. Ясалма дөньяларын кабул итмим. Берсеннән берсе күреп, акыллы, фәһемле булып күренергә тырышып, зыялылар Цветаева, Набоков, Пастернак, Мандельштам дип ах-вах килгән булалар. Аларны укырга, яратырга чакыралар. Артта калгансың дип уялталар. Ә мин аларны аңламыйм. Укыйсым килми. Горькийны гавам артыннан бара, ярарга тырыша дип сүгәләр. Ә ул миңа ошый. Исхакый алдында башыям. Әмма әсәрләрен укый алмыйм. Соңарып кайтты. Шул арада без үзгәрдек. Ләкин мин бу фикерләремне кеше күп булганда әйтмим. Һәр кемнең яхшырак, матуррак булып күренәсе килә. Моннан инде икенче әшәкелек, бер-береңне алдау, күз бу, шомарту килеп туа. Озын сүзнең кыскасы дип Гаяров күн кәнәфиеннән чыгып, Сәйет янына килеп утырды. Янәсе ул демократия кешесе, тигезлек яклы. Сакманов аның тазарып китүенә, артык итләренең хәрби форманы төртеп торуына игътибар итте. Соңгы вакытта башкалабызны тетрәткән хәлләр булып алды. Син гадәттәгечә күбесенең шаһиты, бер ишесенең катнашучысы. Миңа бит шуларның дус булсак та яртысында сөйләп бирмәячәксең. Шулай бит. Менә каян килә ул 200лек, үзеңне саклау инстинкты. Бәлки Гаяровка соңгы көннәрдәге вакыйгаларны ничек булса, шулай сөйләргәдер дип утырган Сәйет уянып, сискәнеп киткәндәй булды. Полковник аңа бауның ышын тоттырып ята түгелме соң? Ул ни өчен аңа тулы дөреслекне сөйләргә тиеш? Үзен төрле хөкем оешмаларында, судларда йөртсеннәр өченме? Аңарда да аң төпкелендә яткан үзен саклау күәсе бар иш. Сәйет бик нык уйлангандай, башын кашып алгандай итте. Иң дөресе менә шул. Пикникка чыгып китәр алдыннан мин сиңа хәбәр салдым. Кая, кемнәр белән, ни өчен? Матур гына утырдык. Күбрәк аралашкан саен кешенең сәерлекләре тирәнрәк ачыла бара икән. Малай чакта гына барысы төгәл, ачык. Ош белән ош,
урам белән урам сугыша. Кайсының дус, кемнең дошман икәнен тәгаен беләсең. Әллә кая кирип киттең әле, дип Гаяров аның терсәгенә кагылып алды. Үзең бик ерактан башладың бит. Ваһаповны син аттыңмы дип сорыйсы урынга, Дума депутатлары кебек нисби фәлсәфәгә шумдың. Так вот, Нургали абый миңа күпме байлыгың бар, яшермичә әйт әле, минекеннән күбрәк микән дип усал эт кебек тик томалдан бәйләнә башлады. Мин белмим, санап караганым юк, барыбер сезнеке шаклык юктыр дип тынычландырырга тырыштым. Ә ул һаман сайын сыйык каймактан май ясаган кебек үзенекен тугылый. Әйтте, әйт. Мин дә бераз салган идем, ашуым чыкты. Кул селтәп, җәяүләп станциягә юл алдым. Алар өчәү күл саклап калдылар. Гаяровны инде мондый гомуми ләштит канәгатьләндерми. Аңа гаеплене табып, мәсьәләне суд оешмаларына тапшырасы бар. Хош, син Ваһапов белән талашып, буш урында буза куптарып китеп бардың ди. Атышу тавышлары ишеткәч, ник кире килмәдең? Мине дә атып үтерегез дип барырга тиеш идеммени мин анда? Әйттем ич, кышларга буш шешәләргә атып, осталыкта ярышалар дип уйладым. Кем кемне үтергән һәм ни өчен дип уйлыйсың инде, иптәш? Гаярфның тавышы кырыслана барды, ул хәтта өстәл артына әйләнә торган кәнәфиенә барып биялде. Мин бит әүлия, күрәзәче яисә акыл иясе түгел. Кем кемгә теш кайрап йөргәнен тәгаен әйтә алмыйм. Шулай да бер фаразым бар. Гадилев белән Ваһаповны җирән теге дөньяга заткан булырга мөмкин. Шактый сәер кеше иде. Көтмәгәндә килеп чыкты, шулай ук гаип булды. Бүген иртән тикшерүчеләр белән Канлы күл буенда булдык. Машина бензин сибеп яндырылган. Мәйетләр утка ташланган булырга тиеш. Ваһапов сакчысының изе югала, аның гәүдәсе табылмады. Минем Фәридә дә юкка чыкты бит әле нәкъ шул көнне, диде Сәйет буйык тавыш белән. Берничә көн авылына, туганнары янына киткәндер дип шаң сукмадым. Үзем белгән туганнарына шалтыраттырып карадым, апасы белән сөйләштем. Бер кем бер нәрсә белми. Өендә апасына мине югалтмагыз, эштән чыгарсыннар дигәнрәк записка калдырган. Аның язуына охшамаганда кебек. Кәкре-бөкре хәрефләр белән язылган. Мин Фәридәңне беләмме? Күргәнең бар. Ямашев урамында тора иде. Хәтерләмим. Запискасын язганда исерек булгандыр. Соңгы вакытта эчми. Балага уздым бугай дип шатланып йөри иде. Исерә торган гадәте гомумән юк иде кебек. Белмәссең тагын. Сине коткарган хатын кая яши? Адресын бир. Бу миннән сорау ала башлады бугай дигән уй мине кирде Сәйитнең. Икенче горкада тора анысы. Адресын бирермен. Асылбаевны юлда шыраттым. Урман юлында җиңел машина күреп алдым. Курка-курка шыпырт кына янына килдем. Алгы утыргычка бәйләп куелган, авызына чүпрәк тыгылган ханымны күрдем. Ул финанс министрлыгы хезмәткәре, исәп-хисап белгече Әнисә Асылбаева булып чыкты. Аны азат итеп, машинасын кабызып кузгалып кына киткән идек, бәйләп киткән бандитлар куып җиттеләр. Ә ни өчен каядыр кашып яттың соңыннан? Арттан куа килүчеләр аттылар. Җилкәгә эләкте. Шуны дәвалап бимазаланырга туры килде. Шибәр ханым өендә, аның янында инде әлбәттә, диде Салих, сүзләренә мөмкин кадәр төрттөрүле мәгънә салырга тырышып. Җитди итеп өстәде. Егетләр, байлык җыя-җыя кабергә кирип бетәсез инде. Әнә, бистәдәге татар зиратын кара. Күпме татар егете күмелгән анда. Шулар илгә, халыкка хезмәт итсәләр, ничаклы файда булыр иде. Димәк, ил аларга сәләтләрен башка юнәлештә ашарга мөмкинлек бирми. Милләтнең бер сынган рухын янәдән торгызуга шанмыйлар. Ханымны бәйләп киткән, машинага аткан үтерүчеләр табылмадымы? Ростовтан ерак түгел станциядә бер төркемне кулга алдылар. Җылы килеш. Шулар булса кирәк. Гаяров бу хәбәрне кәпрәеп, сүзләрне ижекләргә бүлә-бүлә әйтте. Әйтерсеңлә җинаятьчеләрне кулга алуда аның өлеше иң мөһиме. Сәйит интегү белән елмайгандай итте. Тизрәк Әнисәне күреп, җилкәдәге яра турында килешәсе булыр. Ике төрле сөйләшү килеп чыкмасын. Бандитларны кулга алу әйбәт булган. Мине кабат чакырып тормассыз бит инде. Әле бу сөйләшү допросларның башы гына. Гел әзер булсын җавапларың. Үлем киртәсен күп тапкырлар үткән кешене өйрәтеп торасы түгелдер. Авыздан чыккан сүзгә
син хуҗа түгел. Монысын дуслар шәйтәм. Аңлашылды, диде Сәйет, балтасын кыйга төшергән бәхетсез кешедәй сүзне икенчегә борырга кирәклекне аңлап. Малайыгызның машинасы йөриме? Йөри бугай, күптән күргәнем юк дип Гаяров йөзенә битарафлык төсмере чыгарды. Минем базыга фортлар кайтты. Бәлки егеткә машинасын алыштырырга вакыттыр. Килеп чыксын әле. Вазгыятның үз файдасына борылганны аңлаган полковник вәкар белән генә әйтеп куйды. Үзен җибәрермен, сөйләшерсез. Кстати, балалары туарга тора. Бер бүлмәле фатирлары кечерәк булыр. Икелене сатып алырга иде. Сәмән мәсьәләсе сыйграк. Ярдәм итәрбез, диде Сәйет, һәм ни өчендер аш тавык төшендә тары күрә дигән мәкаль исенә килеп төште. Мин баштарак сүз каткан Маликовка виза эшләүне ничектер хәл итәсе иде. Бу юлы Салих Сәмән сүзен әйтеп тә тормады, бармакларын гына шартлатып куйды. Сәйет инде күп нәрсәгә ашык күз белән карый ала. Дөньяның агышын, сәясәтнең кая барышын күреп белеп, күп нәрсәгә алдан бәя бирүгә сәләтле. Үткен, сизгер кеше иде. Бу шөгыльнең авыр эш икәнен беләм, буш итмәм. Тик егет укып кына кайтсын. Ни өчен ул егет өчен чәчеңне агартасың? Тиздән булай да уңмаган тегермәнче кебек аппак буласың бит инде. Әллә хатынына гашыйк булдыңмы? Үзен тизрәк узату ягын карыйсыңмы? Гаяров тупас, гади, бер катлы шаяртуыннан канәгать калып, дөньясын онытып, шаркылдап, рәхәтләнеп көлде. Сәйет йөзендәге бер мускулын кыймылдатмыйча, үпкәләмичә, полковникның тынычланганын көтте. Тегесе юморын кабул итмәгәнгә, бик пошынмыйча дәвам итте. Биредә 2 юл бар. Төрмә хәбәрен компьютердан югалту, юу, вирустан ашату. Икенчесе ялган справка бирү. Беренчесе өчен милиция компьютер үзәгендә утыручы тискәре егетләрнең шактый күңелен күрәсе булыр. Икенче юлга мин баса алмыйм, үзең беләсең, намусым кушмый, дип йөрәк тирәсенә суккалап алды. Теләсән инде акыллы сумманы вәгъдә ит. Машина карарга малаеңны минем базыга тизрәк җибәр дип, Сәйет саубуллашып торып басты. Бу бүлмәдә озаграк утырсаң, ыштансыз калырсың. Туймаса да туймас икән адәм баласы, аш үрдәк кебек. Тик аңа тиз генә чыгып китәргә насип булмаган, теләге фәрештәнең амин дигән вакытына туры килмәгән икән. Полковник кулы белән ишарә ясап, аңа ашыкмаска кушты. Карале, Сәйет, теге син коткарган ханым турында сорыйсым килгән иде. Ниндирәк кеше булып чыкты? Мин әйткән идем аның кая эшләгәнен. Ничек әсирлеккә эләккән? Үзен машинасына бәйләп киткән адәмнәргә мөнәсәбәте нинди булган? Әввәл дустана уйнашып, соңыннан үпкәләшкәннәрме? Сәйет полковникның сүз сөришен аңлады. Тыныч бул, дустым. Асылбаев үзе генә командировкадан кайтып килгәндә, теге юнсезләр машинасына каршы төшеп, күпер башында туктатканнар. Үз машиналарын аны инде эзли башлаганнар, ярдан түбәнгә тәгәрәтеп, шигәсенә пистолет куеп, машинасы белән үзен алып киткәннәр. Бер станция янында аны бәйләп калдырып, үзләре каядыр барып килергә булганнар. Очрашу урыннары шунда алдан билгеләнгән булырга тиеш. Гаяровның җаваптан канәгать булмаганлыгы чырайына чыкты. Бу хакта сөйләгән идең. Асылбаева дигәнең, Шибәр ханыммысың? Озын буйлы, шандыр гәүдәле, төз аяклы, ягымлы хатын. Сиңа мөнәсәбәте әйбәт инде аның. Ни өчен шулай уйлыйсың? Коткаручы, азат итүче каһарман, хатын-кыз үзенә бер халык. Рәхмәт әйтеп, күзен сирпеп матур итеп елмая да, шуның белән вәссәлам. Салих мондый нәтиҗә белән килешмәвен белдереп, кулларын алга сузып, аркылы-торкылы булгады. Синдәй Шибәр өстәвенә бай ирдән, хатын-кыз тиз генә баш тартамысың? Үзеңнең дә дөнья бизәкләрен ышкындыра торган гадәтең юк. Синең үлгән хатының Зөлфия мәле? Аңардан матурракмы? Үтерелгән, дип төзәтте Сәйет бүлмә хуҗасын кырыскына. Атлар, сыерлар, этләр кебек жан ияләрен генә чагыштырып бәялиләр. Хатын-кыз бу категориягә керми кебек. Гаяров тынычланырга уйламады. Сен юк яраңны бар итеп ширгә сабышып яттың да яттың инде. Беләм мин сине. Хатын-кызны кулга төшерүдә хәйлә, мәкер остасы икәнеңне, Сакманов.
Мин китим инде, эшләрем күп, диде игелек сәрвәре көрсенеп. Без монда уйнап утырабыз мәллә? Миңа бит ситуацияны ачыкларга кирәк. Хатынның тышкы кыяфәте миңа мөнәсәбәте белән бандитлар тудырган ситуация арасында мәгънәви якынлык күрмим. Ярый, тынычлан, диде бүлмә хуҗасы һәм мөмкин кадәр кырысрак булырга тырышып, сораулар килеп чыкса, шакыртырмын, дип өстәде. Туеңа дәшергә онытма. Олы итеп уздырмасаң да, дус ишне җыеп булса да, мәҗлес фәлән ясарсың бит инде. Киләчәк күрсәтер, диде Сәйет ишеккә юл алып. Гаяров Мисхәт мәсьәләсен Сахмановка бик авыр эш дип калкытып куйса да, үзе аны урман чикләвеген ваткан кебек җиңел хәл итте. Үзәк компьютер бүлмәсенә ашыга килеп керде дә, кыска аяклы, пышык борынлы майорны читкәрәк шакырып алды. Руслан Хурматович, кечкенә генә йомыш белән кирдем әле. Тыңлыйм сезне, иптәш полковник. Министр хатынының туганы Мисхәт Маликов дигән егет заманында ялгыш кына Оренбург төрмәсен бизәп алган икән. Министр аны үзе барып азат иткән. Хәзер ул егетне Германиягә укырга җибәрмәкчеләр. Безгә ләкмәде шул андый бәхетләр, дип Гаяров юри тирән итеп көрсенеп куйды. Янәсе, майор белән алар бәхетсез, чит илдә укулар тәтемәгән. Шуннан без нишләргә тиеш, диде кыска аяклы майор, бурычны чыннан да үзе куйгач. Ул үтәлергә тиеш, дип күңеленә беркетеп куеп. Техник ягы сезнең эш. Мин кушканны гына үтәүче. Ул фамилияны компьютердан вирус ашарга тиеш дип уйлыйм. Кыен мәсьәлә, диде майор уйланып. Шулай да үтисе булыр. Мин йомышчы, арадашы гына булсам да, мәгәриш миннән, дип Гаяров җил генә чыгып та китте. Янәдән сораулар, кызыксынулар, өстәмә мәгълүматлар кирәк булуы бар. Сәйит исә Эчке эшләр министрлыгыннан чыгып, бераз читтәрәк куелган машинасы янына килүгә телефонын алды. Көн инде кичке якка авышып бара. Җил юнәлешен үзгәрткән, куакларның шәүләләре озынайган. Кешеләр эшләрен тамамлап, кайсы өйгә, кайсы кибеткә, базарга ашыга. Әнисә урынында икән әле. Әнисә Мортазовна, бу Сакманов әле. Сезне өйгә алып кайтым дигән идем. Мин үзәктә, сезнең министрлык тирәсендә генә. Мин бераз эшләп утырырмын дигән идем әле, диде телефоннан шалтыратуга сөенгән ханым сер бирмәгән булып. Сөйләшәсе бар, дип Сәйит тагын бер үтенгәч, Әнисә сырланып тормады. Артык ялынмаска мөмкин бит әле ул мафиозник. Арткы рәткә икәүләп киреп утыргач, йөртүчесе ышанычлы булса да, Сәйит Шибәр ханымның колагына тикшерүчеләргә ничек сөйләргә кирәкне аңлатты. Вакытлыча синең машинаңның арткы тәрәзәсен ватып торырга туры килер. Әлбәттә инде гаражда түгел. Машинаңны бүген үк шәһәрдән читкә алып чыгып. Ничек инде ул алай була? Дип Асылбаева каршы әйтмәкче иде, Сәйит аның кулын ушына алып каты итеп кысты. Шулай кирәк. Тиздән яңасын, яхшырагын куярбыз. Ватылган сүзе булсын, рәсеме калсын. Хәзер үк гараж ачкычыңны, машина паспортыңны чыгарып бир. Без чәй ичкән мәлдә егетләр башкарып килерләр. Вату, торгызу түгел диләрме әле? 13нче бүлек. Гадәти көннәрнең берсендә тезне тезгә терәп шәйләп утырганда игелек сәрвәре күптәннән уйланылган, көтелгән сүзләрне әйтеп ташлады. Чык миңа Әнисә кияүгә. Уйлавымча, ышануымча без бер-беребез өчен туганбыз. Холык фәләннәребез килә кебек. Икебез дә ялгызлыктан сак-суклар кебек тилмерешеп яшибез. Шуның өстенә мин сиңа җаным тәнем белән гашыйк булдым. Әнисә ханым да миңа битараф түгел кебек тоям. Ханым шәйнәүдән туктап, матур итеп иреннәрен бөкләде. Бүлмәдә тынлык урнашты. Бу мизгелдә Сәйит үзен җайсыз хис итте. Телне ашыгыбрак бәйдән ышкындырмады микән? Бер гомер эчендә ничә тапкыр гашыйк булырга, ничә кат өйләнергә мөмкин Ходаның рәхмәте. Дон Жуан я Казанова артыннан куып бара түгелме? Чын-чынлап берәүне генә яратып була диләр. Ә ул инде ничә мәртәбә мәхәббәт туманында йөзде. Юк, дөрес түгел. Ул бары тик Зөлфияне яратты. Хәзер дә аның белән булыр иде. Нишләмәк кирәк? Явыз көчләр аны куйныннан тартып алды. Әнисә күп яктан Зөлфиягә охшаган, аны хәтерләтә. Димәк, ул дөрес юлда. Сәйит башкарак сүзләре белән тәкъдимен кабатлады.
Әнисә шатлыктанмы, югалып калуданмы кинәт алсуланып киткән йөзен килешле куллары белән сыйпап алды да телгә килде. Мондый сөйләшүне көткән идем. Ничектер кинәттән, тиктомалдан булды әле. Ни әйтергә дә белмим. Сөяркә статусында яшәү туйдырды. Бер кашанда гөнаһлы һәм текә маҗаралар эзләмәдем. Ачык күз яшьләремне агызып чыккан төннәрем аз булмады. Ирсез хатынга кешеләр кимсетеп карыйлар. Үзеңне яклаусыз, уртак мал итеп сизәсең. Эт белән мәче кебек яшәсәләр дә, ирле хатынның яклаучысы бар. Җәмгыять аңа башкача карый, җиддирәк кешегә саный. Хатын кызның яшьлек шәшәге тиз шиңә. Гөрләп шапкан елларны сагынып сөйләргә генә кала. Мин үзем гаилә кешесе, кем турындадыр кайгыртып яшисем килә. Икенче кат ялгышудан куркам. Беренче тапкырда яратып, үрнәк гаилә төзербез дип кияүгә чыккан идем. Хәзер ни әйтергә белмим. Сезнең юкка чыккан хатыныгыз бар бит әле. Шулайрак сөйләгән идегез. Фәридә турында әйтәсеңме? Андый кеше бар иде. Аның белән мөнәсәбәтләр гаять катмарлы булды. Әвәл мин аны баласын ташлаган өчен зинданга озатмакчы идем. Ул миннән үч алырга йөрде. Соңыннан бергә яши башлаган идек, ул юкка чыкты. Әгәр ул табылса, әйтик, ялдан кайтып төшсә, нишләрсең? Диде әнисә, аяз күктәй ачык, ихласлы күзләрен Сәйеткә текәп. Сорау, өмет, ышану, ярату, шикләнү тулы караштан күпне күргән ирдә югалып калды. Үзен кулга алырга, йөз кыяфәтенә мәртәбәлелек, ышандыру кеше бирергә тырышып, Фәридәне кире кайтармаска алып киттеләр дип әйткән идем инде, диде. Кыллыкка сатмаганнардыр ич. Мин аны кемнәр ни өчен урлап алып киткәнен сиземлим. Әмма ачыктан ачык дәлилләрем юк. Шигең булса, бераз көтик. Тик сине югалтудан куркам. Изге урын буш тормас ди халык, диде Сәйет артык җитди сөйләшүне шаянрак сукмакка күчерергә омтылып. Хәйләнең әсәре дә кунмаган сәдә йөз җитди калды. Әнисәнең күңелен гаилә тормышы белән бәйле якты хыяллар ашкындырса да, ул каударланмаска булды. Ашыкмыйк, Сәйет Яруллович. 7 кат үлчә, 1 кат кис диләрме әле? Кстати, мин бүген эшкә бармыйм. Балам өчен ял көне алдым. Сиңа нәрсә пешерим? Диде кызыл миләш тәлгәшләрдәй иреннәрен уйнатып. Сүзнең икенчегә борылуын Сәйет эштән үзүк хуплап, миңа барыбер карлыгачым. Нәрсә әзерләсәң дә яратып ашармын. Син тәмсез ризык пешерә белмисең дип, җылы күз карашы белән хатынны иркәләү, назлау нурында коендырды. Ә минем синең теләк белән әзерлисем килсә, диде әнисә баллы һәм уйнак тавыш белән. Сиңа нәрсәне пешерү җиңелрәк, миңа шул ярар. Кемдер ашау өчен яши, кемдер яшәү өчен ашый диләр түгелме? Диде Сәйет олыларча акыл сату тонындарак. Тыкмачлы аш, диде хатын, алдына утырган ирнең фәлсәфәсен илтифатсыз калдырып. Авылда яшәгәндә тыкмаш күп ашалды, әмма ялтыратып куярбыз. Пәрәмәш? Сәйет иркәләнергә булды. Әни кулыннан пәрәмәшне күп тәмләдек, сылап куярбыз. Пылау? Үзбәк туганнарга сәлам җибәрик, диде Сәйет өстәл яныннан күтәрелгән әнисәне кышып алып. Үзеңне яраткач, синең кулдан төшкән теләсә кайсы ризык миңа оҗмах ашы тыелыр. Ират халкы хатын кызны ул әзерләгән ризык аша ярата диләр түгелме, әфәндем? Син карлыгачым, ак канатым, сүзне ашау, тамак күңелен күрү кебек ярдәмчел төшенчеләргә күчереп, төп сорауга җавапны арткы рәткә авыштыра барасың түгелме? Диде Сәйет, тавышына юри үпкәләгән, аз-маз рәнҗегән төсмер бирергә тырышып. Мин яратып пешергән аш янында утырып уйланырбыз. Синең мине никах, аның артыннан киләчәк мәҗбүри кәгазьләр белән бәйләп куясың килә инде, диде әнисә канәгать елмаюын яшерә алмыйча. Мин болай да кашмыйм. Күперләр, әфәндем, сезнең ярдәм белән яндырылды. Минем яралы йөрәгемә сары май булып яткан сүзләреңне пылау белән ныгытып куйыкмы әллә? Борын инде тәмле исне сизә. Кеше язмышы белән шаярмыйк, яме? Диде әнисә, ни өчендер үзе шул ук вакытта Сәйеткә йылышып. Озак йөрмә.
Машинасына утырып, игелек ягына юл тотканда, Әнисә белән булган сөйләшүләрнең ышына чыгарга тырышып, Сәйет моңгай җыерчыкларын шактый тирән әйтте. Эшендә дә биксез, шыр ачык уйлары шул тирәдә булды. Сәйет Әнисәдә башка хатын-кызда булмаган сыйфатларны эзләде. Кайда күргән иде соң ул мондый аксыл чәчләрне, йомры күкрәкләрне, килешле гәүдәне? Күңеленә килт итеп, яна Зөлфиясенең йөзе, тәне, тавышы килеп төшә. Әнисә аңа охшаган иш. Дөрес, дөньяда бер төрле ике кеше юк диләр. Ә җан, адәм баласы тән белән җаннан тора. Беренчесе вакыт узу белән картая, туза, әлсери, ә җан кеше үлгәч каңгырап йөри дә башка дөньяга, я яңа туган балага күчә икән. Аңы үскән, камиллекнең югары ноктасына күтәрелгән кешедә җан да камил була. Зөлфиякәйнең җаны Әнисәгә күчмәгәндер ич. Юктыр, булмастыр. Әнисә моңарчы җансыз яшәмәгәндер. Аннан Зөлфия җаны аны каян эзләп тапсын ди тиле. Кичен өенә кайтып, бүлмәне тутырган тәмле ризык исләреннән рәхәт хәләт кичереп утырганда, Сәйит иртән башлаган сүзен дәвам иттерергә булды. Көне буе исәнгерәп йөргәннән соң, Әнисәдән башка яши алмасын әйтеп салды. Мин сине, Әнисә, күптәннән беләм. Каян? Аннан хәбәр алдым дип, Сәйит түшәмгә югарыга күрсәтте. Соң, нинди җавап алдың? Без бу алымны бер тапкыр кулланган идек инде, абзыкай. Сез ике адәм баласы каңгырашып йөрмәгез, бергә булыгыз диделәр. Бу әмерме, әллә икенче якның уйланып алырга вакыты бармы, диде Әнисә Сәйиткә аш бүлеп. Сез бер-берегез өчен туган кешеләр. Бер алма агачының ике якка ташланган алмалары янәшә, бер җан булып яшәргә тиешсез диделәр аннан. Дип Сәйит янәдән имән бармагын тырпайтып, кулын өскә күтәрде. Сезнең üzülгән, табылган алмалар күп булгандыр инде. Анысы башка мәсьәлә, язмыш. Синең элегрәк очрамавыңа мин гаепле түгел. Уйланырга рөхсәт алып бир әле миңа, тегеннән. Әйдә, ашап эчеп алыйк әле, суына. Без Әнисә ханым ашау турында күбрәк сөйләшә башладык. Тормышта тамак туйдырудан мөһимрәк нәрсәләр бар, диде Сәйит вәкар белән генә. Мәсәлән, дигән булды хатын иркә тавыш белән. Кеше өчен иң мөһиме фикер. Без аны бәяләп җиткермибез. Уйлап карасаң, фаны дөньяда фикердән кыйммәт, якты, асыл һәм бөек нәрсә юктыр. Еш кына уйлыйбыз, фикерлибез дип фараз кылабыз, ләкин без фикернең эчке куәтен сиземләмибез, тәмен белмибез. Фикернең нинди илаһи көчкә, рухка, җанга якынлыгын белсәләр, кешеләр җирдәге барлык ләззәт мавыгыларын ташлап, иреннәрен фикер дигән чишмәгә якынлаштырырлар, әхлакый үзгәрерләр иде. Фикер, аракы, наркотик биргән ләззәт онытылулардан өстен. Фикер җигәрен ашу дөньяны оныттыра, күкләргә алып менә. Кешенең бөтен барлыгын үзгәртә, астын өскә китерә. Фикер дөньясына үтеп керү, башка галактикаларга сәяхәт, шуның бердән бер юлы. Кешенең ничек барлыкка килгәнен, маймылдан үсеп чыкканмы, әллә башка галактикадан күчкәнме, фикер генә киләчәктә әйтер. Сәйит Яруллович, дип бүлдерде аны ханым. Сез гыйфрит, җен, пәри, убыр, дию пәри турында сөйләгән кебек, артык абстракт төшенчәләр хакында сүз алып барасыз. Әле бит җаһил, пычрак, ямсыз дөнья, хәерчелек, ашлык кебек безне чолгап алган реаль тормыш бар. Заманыбыз гарип. Ниндидер тетрәндергеч яңалык, әлегәчә булмаган үзгәреш яңарыш кирәк. Рәсәй революцияләр ясау буенча бар дөньяны уздырды. Әмма алардан халыкка файда тимәде. Киресенчә, шул ук изү, хәерчелек, хәерсезлек тагын да ямсызрак төсләр алып сакланды. Чөнки без ширле, зауыгыбыз, фикеребез артта калган дип сүз кыстырды Сәйит. Әнисә ирнең ши кыстыруына игътибар бирмичә сүзен дәвам иттерде. Күптән түгел безне, министрлыкта эшләүчеләрне мәҗбүри рәвештә концерт карарга калдырдылар. Фамилиясын бик хәтерләмим. Мәскәүдән
Марина Забелина бугай. Гәүдәсе күркәм, тавышы ягымлы, үз һөнәренә гашыйк икәнлеге күренеп тора, яратып җырлый. Күбебез өйгә, балалар бакчасына, мәктәпкә ашыгабыз, кибеткә кереп ашамлыклар алып чыгасы бар, кыл өстендә утырабыз. Күңеле булсын, озакка сузмасын дип, дәррәү кул чабабыз. Ул аның сайын дәртләнеп, яңадан яңа җырларын тәкъдим итә. Алкышлардан зал кызды. Җырчы башта ук яраткан әсәрләрегезне ишетәсегез килсә, язып җибәрегез дигән иде. Менә хатлар килә башлады дип, бер кагазчыкны үзе иелеп шатланып алды. Укыды. Кончай дурить, нас сюда насильно загнали, детей надо забирать, опаздываем. Менә шуннан соң инде син яңарыш, сәнгать, без зыялы халык дип сөйләнеп кара. Мин алдарак әйткән фикерне раслыйсың, диде Сәйет, ваемсыз булырга тырышып. Ашап-эчеп, ял итеп, иркәләнеп алганнан соң, хатын философны җитди сөйләшүгә чакырды. Чакырды дип, авыз тутырып әйтү бик үк дөрес булмас. Хатын-кыз гомумән озын-озак итеп аңлашырга, тыныш билгеләрен урынына куеп, әхлакый уйыткыны тугылап алырга ярата. Дөрес, Әнисә әйләнгеч юлларны сайлап, кирәкмәгән җирдә шаң сугып алу кебек ысулларга мөрәҗәгать итеп тормады. Сәйит Ярулович дисәм, артык рәсми булыр. Тик бу сөйләшү минем өчен авыр. Шулай да күңелемдәге юшкынны чыгармыйча булдыра алмыйм. Намусым кушмый. Нәрсә, Илдар берәр фәннән икеле алганмы? Диде Сәйит, сүзнең авыр буласын сизенсә дә, шаярткандай итте. Юк, Илдар белән тәртип. Сүзне читкә алып китәргә тырышма. Мондый аңлашу безнең арада фаҗигале, шомлы танышуыбызның беренче көннәрендә үк булырга тиеш иде. Хыял даласында йөзеп, ширле кешене борчыма дип, үземне туктатып килдем. Нәрсәдер көттем, суздым. Әдәм баласы сихәтләнер дә чыгып китәр дип, сабырлык белән көттем. Син терелгәч тә арабызны зәргә ашыкмадың. Инде килеп йөри, кунарга кала башладың. Аннан Әнисә туктап калды. Мәк шәшәгедәй кызыл, дымлы иреннәрен кысты. Нәрсә аннан? Үзең беләсең инде. Алсу таңга канаты тиңгән карлыгашым. Әйт инде. Аннан нәрсә булган? Диде Сәйит пырдымсызланып. Гашыйк булдым. Синең шәүләңә әйләндем. Төлке күп шапса, тиресен алдыра ди торган иде минем әнием. Синең иртән шәйләп утырганда әйткән тәкъдимеңне ни өчен кабул итмәгәнне әйтим инде. Хикмәт Фәридәнең табылу-табылмавында гына түгел. Синең белән язмыш очраштырганчы минем кешем бар иде. Бу арада ул ялда, Чехиядә булды. Шуңа килмәде, күренмәде. Ул кичә кайткан. Эшемә шалтыратты. Бүген килергә тиеш. Әнисәнең тавышы ирексездән пышылдауга күчте. Йөзенә моңсулык иңде. Аның күңел газабы кичергәне, шул ук вакытта борчу хәсрәтен иңеннән ташларга тырышканы, ярдәм, терәк көткәне сизелеп тора. Сәйит ни өчен икәнен үзе дә аңламастан кычкырып көлеп җибәрде. Үз тавышыннан үзе сискәнеп куйды. Яраларының җиләре шартлап сүтелгәндәй булды. Әнисә аның көлүен игътибарсыз калдырып, сүзен дәвам иттерде. Ул кешене йөрәгемнән чыгарып атсам да, намусым җил кебек артымнан калмас. Зәрлекләр кебек. Миңа бик авыр. Ниге шыраттым сине дип тә башым шатнаганчы уйландым. Сәйит тә Әнисәнең йөзенә чыккан икеләнү газапларын күреп, җиддиләнде. Әнисә, мин сине көчләмим. Тәртә кыска дип атның башын кисмиләр. Син ирекле кеше. Кем белән телисең, шуның белән тормыш итәсең. Безнең ил шәригать кануннары белән яшәми, кызганычка каршы. Кемеңдер булганны үзең әйтмәсәң дә, җаным белән сизенгән, күзәтүләрем нәтиҗәсендә төшенгән идем. Бер кадәр яшерелгән, өсләре капланган булса да, ират киеме, наскилар, өй тапычкылары, эшке киемнәр күзгә чалынды. Элеккеге иреңнән калгандыр дип күңелемне тынычландырырга тырыштым. Аннан килеп мондый чибәр ханымны үзен генә тынычта калдырмаслары көн кебек ачык. Әнисә бераз тынычлана төште. Дөньяда иң авыр нәрсә якын кешеңнән сер саклау диде ул. Машина, квартира, җиһазлар, кием салым, малай үстергән ялгыз хатынга каян килсен ди. Күбесе мәхәббәт җимешләре дип фараз кылдым. Кайда каймак, шунда кунак. Әнисәнең йөзенә кызыл дулкын йөгерде.
Süt kibik ак, nishka tirili yüzü kızıl timgillari bilan qoplandi. O'zi de sizmesden sikirip turdi. Min tilese kim tarafından okşağa, jihazga sotıla turgan, tilese kim qoşig'in batırırlık qoymak buldum mindi. Ulu isepten renjituğunu uylisin efendim? Hazır Seyit'ke kızarır vakit jitti. Gafu enise. Vakti bilen tilim mini tınlamışa, aşı turmada yavuzlanıp gide. Netice yasağında hislerimnin, niyetimnin jiddiligini isepke al. Şul arada enise uzun kolga alıp bilgirgen, bitindagi timgiller ağara başlagan idi. Sin kurgen, sonagan eybirlerini tenim hisabına gına aldı dip uylasan, bik yalgışasın, dedi hanım aşulu tavuş bilen. Minim nikahlı irim var idi. Nersenidir birge taptık. Enim haman yerdeminden toşlamay. В конце концов, uzim deşigen orbasından düşüp kalmaganmın. Urta mektepni medalga tamamlap, kızıl diplom alıp, yaxşı işke urnaştım. Yarısıgına hizmet haqalıp turam. Seyit hanımны tertibi üçün tirsegin tişler derecede ukinip, mektepten noşar beyi alıp qaytkan malay misli başını yiyip tınlap oturdu. Bu bahas ni nerse bilen bitken bulur idi. Aytı kıyın. Şul vakit işik kıngırağı şıltıradı. Eligine küzlerinde yeşin oynatkan hanım kıyılıp düştü. Bir işikke, bir Seyitke qarap, aytken kişim kelip jitti, deyip işik aşarga gitti. Өзінің bu fatırda kirekli kişir yafrağı kütülgen kişi buluğuna şiklenmegen Rinal Abdullovich işik yanındağı tüymege şoqtı kıyı, hujalarşa bastı. Hem dünya xillerinden şoqtı orta qalganın şeylemişe, kire-kirişke gadetinşe Eniseni kışağına aldı. Suyuklisinin sağındırgan tatlı irinlerin izli başladı. Hanım alsu avuzun jahetkine şitke burdu. İrinin irinleri yanaklarga toru kildi. Hem şunda Rinal Abdullovich'nin küzü tur başında kenefide jurnal qaraştırıp oturgan irge düştü. Ba, bizde qonak bar iken deyip ayaklarındagı tuflilerinde salıp turmastan alga öttü. Hem bu mizgilde utkineyip gitken küzleri, xatiri, nidir sizingen yüregi Seyitni tanıp aldılar. Sakmanov desem. Şul o'zi. Tek nishlab yürü iken ol bizning yoqlarda, deb o'ng qo'li bilan bo'lmani ingleganda aytdi. Ayy, men, dedi igilik servari o'rnidan ko'tarilib. Kim-kimda qo'noq ekanni oshiqlisi bo'lur. Kundashi bilan o'zini nishigarak tutarga ekan deb o'ylanganday aytdi da Rinal Abdullovich ko'nigilgan g'adat bo'yicha qo'lin so'zdi. Seyit tәліге вақланып тұрмасқа болды, бір-бірсіне остыртын ғына қарап, шансларын бейелеп, ирлер қолларын қысыштылар. Қара қаршы басып тұруларын давам етіп, ikisi de тілектәшлік, юаныш ізлеп, арадашы болырға тиішлі шәхісіні Әнисәні көзлей башладылар. Хужабикәдән жилләр искән. Ол, bu бәхәскә мені бутамағыз, өзігіз аңлашығыз дегендей, Илдар бүлмәсіне өккіріп кеткен екен. Министр орынбасары үзен хукуклы хуҗа санап, ишарә белән утырышырга чакырды һәм сүз башлауны кирәк тапты. Я, ни эшләр майтарып йөреш иптәш бизнесмен? Теге вакыттагы алыш-биреш нәтиҗәләре белән ике якта канәгать калды кебек. Дөрес. Сездән бартерга алган товарларның күбесе ихтияҗ тапмыйча складта яталар. Хәерле булсын. Үткән эшкә салават. Үзебез тапкан мал түгел, атаныкы жәл түгел диләр мәле? Безнең фирма ягыннан сезгә претензия юк, диде Сәйит, җавапсыз калмас өчен генә. Киләчәктә дә шулай ярдәмләшеп яшик. Ярдәмне кем ничек аңлый бит? Мисал өчен, менә бу фатирга аның хуҗасы Асылбаевга бер нинди ярдәм кирәкми иде кебек. Өй аулак калса, шуны гына көтеп торган шушка түбәгә менә диләр. Хак икән, диде министр урынбасары, Сәйитнең монда утыруын хупламавын яшермичә. Ул чаклы каты сөйләшмигәле иптәш. Монда кемнең шушка, кемнең хуҗа икәнен соңрак ачыкларбыз. Безнең арада бүген зур сөйләшү булыр дип уйлыйм. Ике якта шуңа лаекмысың? Сәйит бу тупаслыкка җавап бирмичә дәвам иттерде. Вазгыятны аңлатыйм әле. Сезнең хезмәткәрегез Әнисә Асылбаева бәләгә юлыккан. Ата бандитлар кулына эләккән иде. Сез бауыр шиш тартып курортта ятканда мин аны үлемнән йылып алдым. Үзем дә яралы идем. Кунак ашы кара каршы дигәндәй, бу юлы ханым миңа ярдәм кулын сузды.
Аяққа басқанчы, мені үзінде тұтты, дәвалады. Үзінде тұтты дегенні нишек аңларға? Больница, ашығыш ердем, дуслар кебек төшенчәләр бар. Ул сезне өендә көчләп калдырмагандыр иш. Әллә Пушкинның мәгълүм хикаясендәге явыз узгынчы кебек, ханымны кулга төшерү өчен авыруга сабышып яттыгызмы? Сезнең токым кешеләреннән барысын көтеп була. Фурсаты чыккач әйтим инде. Сезнең азгын кәҗә үҗәтлеге белән җитәкчелекнең теләмәгәнен күрә торып, депутатлыкка ашкынугыздан барча намуслы кешеләр төкеренә. Депутатлыкны, миңа каршы төшкән намуслы чиновникларны, сезнең ахирәтләрне читтә калдырыйк, диде Сәйит, тынычлык һәм вакар сакларга тырышып. Министр урынбасары күпме генә ярсыса да, көтмәгәндә аяк астыннан килеп чыккан көндәшен кимсетергә, рәнҗетергә, авырткан сөяленә басарга тырышса да, ул Әнисәне аңа калдырмаячак. Булдыра алмый. Сәйит аны ярата. Әнисә аның язмышы, икенче яртысы, Зөлфиясе кебек үк якын кешесе булып китте тиз арада. Ринал әфәндене аңлый. Әнисәне икегә ярып булмый ич. Ул бит карбыз түгел. Син иптәш мафиозы, Әнисә белән безнең 4 ел дәвамында жанга жан, тәнгә тән булып яшәүебезне беләсеңме? Ханым ул хакта әйтмәдеме? Әйе, беләм. Ул барысында сезнең аны ничек кулга төшерүегезне бәйнә-бәйнә сөйләде. Мин аны гафу иттем. Кара әле син аны нахалны, ул аны гафу иткән. Кимсең әле син шул чаклы? Сәнәктән кирәк булган нәрсә, әзергә бәзер. Хош, Әнисә сезне алып сатарны дәвалаган, аякка бастырган. Тагын сез ни пычагыма бу тарафларда буталасыз. Рәхмәт әйтәсе дә, койрыкны сыртка саласы. Койрыгы юк шул. Булса да сез әйткән төшкә саласы килмәс иде. Уртак фаҗига безне якынлаштырды. Ринал Абдулловичның күңелендә тәмсез кайнар ашу түйін булып күтәрелде. Ул Әнисәсен сагынып, Чехиядән кыйммәтле бүләкләр алып кайтты. Монда күзле бүкән утыра. Янәдән иске пластинканы әйләндерергә кереште. Әнисә минем турда сүз катмадымы? Бер ни әйтмәдеме? Ишеккә күрсәтмәдеме? Сәйит тыныч кына. Нигә әйтмәсен? Әйтте. Әнисә намуслы ханым диде. Сез шуннан соң да ашмәше күзләрегезне тондырып, аңа бәйләнеп йөрисезме? Мин берәүгә дә бәйләнмим. Безнең теләкләр туры килде. Кеше өлешенә керергә булдыңмы? Диде министр урынбасары эчке сыкрану белән. Уят түгелме? Мәхәббәтнең ни уяты булсын, абзыкай. Әнисәгә миңа тормышка чыгарга тәкъдим ясадым. Ул риза булды. Туйга сезне башкыда итеп чакырырбыз. Чертыз два! Диде Ринал Абдуллович тәмам шыгырыннан чыгып. Син егетем, шаяртасыңмы? Шынлап әйтәсеңме? Бу фатир, җиһазлар, машина, кием салымнарны үз аяклары белән бушка килгәннәр дип уйлыйсыңмы? Бәхет йөзеге белән туган кешедәй һәммәсенә тиз генә хуҗа булырга җыендыңмы? Безнең арадагы якынлык мәңгелек. Көнчелектән, хөсетлектән, алдында утырган ирне күрә алмаучылыктан тыны кысыла башлаган Ринал Абдуллович урыныннан сикереп торып, бүлмә буйлап йөренә башлады. Сәйит урынында кала бирде. Хатирәләргә бирелмигә әле, әфәндем. Яраткан кешегезгә ярдәм иткәнсез икән, рәхмәт. Ул хакта искә төшереп тору ир кешегә килешми. Сез шулар өчен Әнисәнең рәхәтен күргәнсез, гомерегезне озын айткансыз. Бик кирәк тапсагыз, мәсьәлә шунда гына төртелеп кала торган булса, сезнең чыгымнарны капларга мин әзер, санап чыгарыгыз. Нишләпсең әле сезнең белән ләштит куертып утырам, дип кискен карарга килеп, Ринал Абдуллович Әнисә янына кирип китте. Мин сиңа, Әнисәкәем, Чехиядән бүләкләр, күчтәнәшләр алып кайттым. Барысы да аста, машинада, диде ул авыр аңлашуны сузу нияте белән. Әнисәнең Илдар бүлмәсендә тыныч кына утырганын күреп. Шик күбәләге аның жанын сыкрата, инде тәгаен сиземләгән авыр киләчәк җилекләрен суыра. Бүләкләр турында сөйләшү вакытымысың, Ринал абый? Мин барысын да ишетеп тордым. Теге такылдаган дөресме? Диде ир тотлыга. Дөрес, диде Әнисә, тәрәзә ягына борылса да, нык тавыш белән. Сәйит Яруллович әйткәннәр барысы да хак. Сезнең белән мөнәсәбәтләрнең мәңгелеккә була алмасы көн кебек ачык иде. Мин сезгә кияүгә чыгасым, тагын бер бала алып кайтасым килә дип әйтә килдем. Сез сүзләремне җитдигә алмыйча, ирне үзем табып бирермен.
башкыда булып түр башында утырырмын дип гел шаярта килдегез. Худабыз теләгегезне кабул итте, ир җибәрде. Үзен кулда тотарга тырышса да, Әнисәнең тавышы калтыранып чыкты. Аңа ничәмә еллар ятак уртаклашкан, шул чаклы ярдәм итешкән кешегә бу сүзләрне әйтү җиңел түгел иде. Әмма башкача ярамый, өметләнеп яшәмәсен. Аңа күптән көткән олы мәхәббәте килде. Ул гаилә җылысын, таянышын сагынган. Туктале, Әнисә, мин бит сиңа шул ук тәкъдим белән килдем. Нинди тәкъдим? Миңа тормышка чыгарга, бүген хатыныма синнән китәм дидем. Кыскасы, мин шылбырларны үзеп, бөтенләйгә синең белән торырга ук килдем. Ринал Абдулловичның сүзләре Әнисәнең кайнар миенә барып җиттеләрме, юкмы, әйтүе кыен. Ул борчу хәсрәтен иңеннән ташларга теләгәндәй, пышмакта дәрес әзерләгән булып, чынында олылар сүзен сеңдереп утырган улы янына килде. Илдарның башын күкрәгенә кысты. Аннан көч, куәт, кудрәт, ихтияр иңгәндәй булды. Соңга калдыгыз, Ринал Абдуллович. Бу тәкъдимне элегрәк ясаган булсагыз, йөрәгем буш вакытта. Мин уйлап караган булыр идем әле. Соңарган тәкъдим шул. Мин шәчләремне залда утырган ир белән бәйләргә булдым. Миңа бу карарга килү шулай ук җиңел булмады. Хатыныгыз янына кайтыгыз. Бәхетле булыгыз. Сезгә барысы өчен рәхмәт. Залга чыктылар. Сәйит элеккеге урынында шул ук төсле журналны актарган булып утыра. Ринал Абдуллович бер мизгелдә картайып киткән. Күзләре эшкә баткан, яңаклары икенче иягы ямсызланып, салынып төшкән. Гәүдәсе өметсезлектән, югалып калудан кишерәеп, җилкәләре авыр йөк күтәргән кешенекенә охшап калган. Сәйит ягына борылып карамыйча гына мыгырданып: "Кеше бәхете исәбенә бәхетле булу мөмкин микән? Белмим", диде ул. Саубуллашмыйча ишекне каты итеп ябып, чыгып китте.